Мәйетне җирләп кайтканнан соң, өйдә өстәл корып, ризыклар әзерләп, ашарга пешереп, халыкны җыеп сыйларга, ашатырга рөхсәтме, юкмы? Бу гамәлгә ислам дине ничек карый? Бүгенге көндә бу гамәл халкыбызда бик нык таралган. Мәетне җирләгәннән соң, аның гаиләсе өйдә өстәл кора, ризыклар әзерли, ашарга пешерә, аннан соң халыкны җыеп, ашлар белән сыйлый, чәйләр белән сыйлый һәм башка һәм башка. Менә бу гамәл дөресме, юкмы? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтенә күз салсак, анда бер хадис бар. Кайчан Җафар үлә, аны озатырга килгән сахабәләргә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Җафарның гаиләсенә ризыклар пешерегез, ашарга алып килегез, чөнки аларга кайгы килде һәм бу кайгы килгән вакытта аларның ашарга пешерергә мөмкинчелеге юк" ди. Менә ислам дине безне нәрсәгә өйрәтә икән? Һәм бик еш шундый күренеш килеп чыга. Ислам дине бер әйбер куша, ә безнең халкыбызда бөтен әйбер киресенчә эшләнелә. Ислам дине ничек куша икән? Кайчан ниндидер гаиләдә югалту була, мусульман кешесе шунда барып кайгыларын уртаклашырга тиеш, һәм ниндидер яктан булса да ярдәм итәргә тиеш. Ризык ягыннан булса да. Чөнки мәетне юу, кәфенләү, җирләү бик күп чыгымнар талап итә. Шуңа күрә дә мәетнең гаиләсе менә шушы килгән халыкны җыеп ашату мәсьәләләре белән дә булышмаска тиеш. Хәнәфи мәзһәбенең галиме Ибн Хумам әл-Хәнәфи әйтә: "Мәетне җирләгәннән соң өстәл корып халыкны сыйлау ул тыелган гамәл. Чөнки ашарга пешерү, ризык әзерләү ул күбесенчә шатлыклы вакыйга килгәндә була. Ә инде мәетне җирләгәннән соң өстәл корып халыкны җыеп сыйлау ул ислам динендә әшәке гамәл булып санала" ди. Шулай ук әйтеп китәргә кирәк. Әгәр дә мәетне соңгы юлга озатырга, аның белән саубуллашырга ерак юлдан кайткан туганнар булса, аларны әлбәттә ашарга пешереп ризыкландырырга кирәк.